TV. Selam dostlar. Her otma sayın sizden telekanlardan temli oş isi kiledir diye bileyim. Çünkü Tap Mustafa telekanalında temli crash tapşırı var. Demek min oş bilmesinde nersede bulsa pişirgende mina tuz pırış birüşe, kişir soğan birüşe hem humen mina ilham birüşe. Estradımız yıldızı, popüler jışımız Leysen Gimayeva, Leysen Rahimit, Leysen Radik kızı Gimayeva. Selam, işi kaller. İsen soğan kelip jittin mi? Iring bulat alıp keldi mi? Yaxşı. Geleysen. Kilgeç, pişirge gerek. Sen bizim koydarını bilesin mi? Televizordan qarab bilaman de. Qarab bilgeç bik yaxşı. Bizning bir televizyon tomoshabimiz. Bugun qiziqli retsept yo'llagan diler. Chunki men bilmayman. Shunday aytam, xotin bilmayman. Menga da aytmadilar nesa ekanini. Sen hozir mana shu retsept bo'yicha sizlar pishirasiz. Endi shu yoqsizsizda, azirliysizda. Agar sening retsept naq shular kelib chiqsa, topshirig'imizdan general sponsori bo'lgan Ko'kmar metal so'ti bazasida oshiq aksiyalarim aytina. Mana bu tutqali kastrul bizga qayta. Alaysa tirishmish. Bizga qayta shaq. Turish yemi. Agarda buldira olmasam, biz mana bu kastrulni shu retseptni yo'lda qoldirmaymiz. Bu retseptni yo'llashiga uzatamiz. Malades, shap retsept jibergansan deb. Sen hazırman? Ayda kim ekan u? Senga qarshi bizga qarshi bugun kurashuvchi ixtibar ekranda. Киселева Марина Николай кызы. Хәзерге вакытта Казан шәһәрендә яши. Республика медицина мәгълүмати аналитик үзәгендә врач-статистик булып эшли. Кияүдә бер кызы бар. Гаиләмне төрле ризыклар белән сыйларга яратам. Бигрәк тә көн чыгышы ризыкларын өстен күрә дип сөйләде Марина. Ярыйсан, шулай итеп сиңа каршы бүген Киселева Марина катнаша икән, көрәшә дөресрәге. Очень приятно. Очень приятно, Марина, очень. Я урысларда язам. Yok, урыслар түгел ул. Мен көрәшен дип беләм. Менә шундый Япония аш җибәргән. Алла. Мен гомремдә дә андый ашаган юк. Дөресрәге пешергәне юк, шунда бит пешергәне юк. Японский аш. Без традицион татар ашлары гына пешерәбез. Монда гөмбәләр дә күренә. Кая, Креветкасы да кая бар. гөмбәсен күр. Менә креветканың койрыгы. Гөмбә, креветканың койрыгы гына, җитә. Лимон да бар, помидор да бар, зелень, яшел. Хатын син булай булдырасың бит. Ой, гафу итегез. Лейсан сез булай булдырасыз бит. Пешереп карарбыз инде тырышырбыз. А? Бик каты тырышырга туры киләчә. Менә нәрсә инде бетнесен салдың да, кайнатып чыгардың да бетте китте вәссәлам. Ну, рецепт бик кызыклы. Мен сиңа уңышлар теләп калам. Хәзер менә бөтен бу ингредиентларны сезгә чыгарабыз да, пешерә башлыйбыз. Инде ашыйсы килә башлады. Киттек. Gələysən, bunda iş ələni ağır түгел кебек. Bütün ингредиентлар да алдым да. Әйдәле, мине Япон ашы белән сыйла әле. Дөресен әйткәндә, мен гомремдә дә бу япон ашын пешергәнем юк. Менә сез биргән ингредиентларны шунда бергә салабыз да, инде бугатабыз да. Мин дә шулай дип уйлыйм. Бу үзенә күрә японский сыраматып килеп чыгара ди. Суга салып пешермәгәндә дә тавык шупасы әзерләп алыйк машта. Каян белдең син бездә тавык шупасы бар икән, ә? Ну, беренчедән тавык шупасын тиз пешә. Сыйыр итенә караганда. Без запаска гел тавык шупасы табыз бит монда, беләсеңме? Шулаймы? Әйе. Безнең бар бит тавык шупасы. Күпме кирәк ул сиңа? Бу казанда пешерсәң ярыймы? Казанны тутырып пешерәбезме? Безнең коллектив зур, үзең беләсең. Бездә ашырга яратабыз. Хәзер тукта башта без кыздырып алыйк. Менә чилини салыйм инде. Ой, күпме салыйк микән? Моның дүртесен дә салып бетерсә. Чилиме? Син башта кабып кара. Юк, кабып карамыйм. Аны менә әзгенә эрешен салырбыз. Әйе. Япон ашлары бит инде острый була, шуңа күрә бу чили, наверное, кирәктер инде салырга. Кара япон ашлары острый була ди. Кайга ашап йөрисең син миннән башка япон ашларын? Ә? Мин үзем япон ашларын бик яратып бетермим. Суши, роллы безнең балалар ярата, үзең беләсең. Менә ашын беренче тапкыр пешерәм. Кайткач аларга да пешерәм. Бәлкем ашы тәмле булыр да, әйбәт булыр да. Куеп җибәрик моны. Әйдә. Моңа турап салабыз хәзер чилине. Күп турап салабыз дип сөйләмәйди син аны. Әзгенә салабыз ди. Мин син ашап караңгы чили. Юк, мин аны салатларга, консерв салганда, консервировать иткәндә салатлар өчен салган була.
Bu ko'pmi? Ko'p. Mening o'ylagim shart ko'p. No, yapon oshi ostri bo'lirga tegish. Ostri, lekin oshab bo'larga tegish deb aytasim keladi mening mana. Sara tag'in birini oldi. Tak. Chekkamina biz. И bunda misol Yes. Bosh üstü. sen bo'lishirsan deb bilaman. Albatta mana bil bo'lisham bitimda. Tirisham endi menda ha sing ishon deb. Chunki bit bunday gastrol ning bizga qaytib shansi barliqqa keldi. Tirishamiz, Bugun, pay iya. to'lashib tirishamiz. Bunda ish o'ylashib tirishamiz. Bir ishni qo'l bilan to'tirganda qo'rqinch ekan. Bizni bunda kishi qizi bizda bo'lishadi bizga. Qiza. Hozir biz bunda O'xshab qolsa juda kerak. qizdirib olik. So'g'on yo'qmi? So'g'on solmaymi? Yo'q, bunda Baranda. ingrediyentlardan so'g'on bermaganlar so'g'on. Gumbani turab solamiz bunda bo'lsa. Mayli. Champinyon gumbasi. Demak, big aybat gumba, big foydali. Diler. Bular ayda biz mana bu mori produkti bitindi bunda. Aha. Bu biraz buzlangan. Shunga ko'ra ozgina ustuna qo'yinlar suv solib jib deb olaylik hali. Mening qo'ynar suv yo'q, mening qo'ynar shulpa bor. Yo'q, shulpa kerakmi? Shulpamda kerak bo'lashyapti bizga. Ayya, bizga shulpa kerak bo'lar deb o'ylayman. Tak. Mana jibitamiz demak. Shibzan. Ya, biz buna albatta sho'l suv solib olamiz, birozdan ayritib. Qancha anlaşıldı? Shularada endi gumbani to'raybizda, mana bu chili burushi yanına solib qizdirib olamiz. Albatta. Anarşı gumbanlar aytira do'stlar, bugun endi bizning topshirig'imizning general sponsori har vaqt ag'ashida Ko'kmara metal savdo zavodi Oshiq aksionerlar jamg'armasi. Ko'kmara Saudiya markasi ul vaqt bilan sinalgan savdo ham Germaniya texnologiyasi bo'yicha o'zimizda Rossiyada yetishtiriladi. Ham agarda endi siz kibitlarga yerga irinsangiz, bu tobalarni kashtirularini siz internet kibit orqali olishga mumkinsiz. Ham endi albatta o'zlarining firmaning kibitlarına da borishga mumkinsiz. Ya'ni Ko'kmarada bor firmaning kibiti, Barshli Qozonda ish kibit, bir so'ning Pavlyukin urami 114 adresi bo'yicha o'rnashgan, ikkinchi Sarixirdzorga 11B adresi bo'yicha o'rnashgan Gorki Park Saudiya o'zagida ning birinchi qatinda ham Musin urami 20B adresi bo'yicha o'rnashgan kibitlarga borasizlar. Joningiz tilagan soat sabani tuyab qaytib ketasiz. Gumba bu bir ko'p bo'lmadimi bu gumba? Siz söylangancha menga gumbani turib Men bunda bir ish qizdirdim birozgina. Tak. Lekin bilasizmi narsa? Moy bilan qizdirdim, moy soldikmi? Moy istaydi. Qanday istaysiz? Moy istaymiz ham tuz istaymiz deb o'ylayman. Moy o'zimizniki tug'il aytadi, solik ko'rak. Soldingmi? Yo'q, soldim. Nega? İlan kirmedi beyt bundan. Evet tuzlu biz ekan. Qo'shib jibersin. Qara, Leysam, men bitimda sening turda ko'p narsa bilaman. Men seni borisini da bilaman. Eng ko'p bilishi. No, aningdan qoladir deb aytdik, seni yaxshi bilishi. Mana osh. Osham. Mana tug'il, qozonni. Gazni osh deb aytasiz kelar. Shunga ko'ra men o'zim senga so'rovlar bera olmag'ach, biz televizion tomoshabinlarimizga aytdik, murojaat etdik. Sen Gimayeva nega so'rovlar beradigiz deb. Ko'pincha ko'rsating dedi, menda qizig'ing desin, nima? Ha, ko'rasang? Berdilarmi? Berdilar. Yo'q, unda so'rovlar ko'p endi. Shunga biz birinchasini so'ylab oldik. Birozgina endi siylashuv bo'lsin uchun bugun. 4-tapqir ani bulut tilagi bormi? Bor. Yo'q tugul. Lekin bitali balani degan tobug'ina tugul, uni o'stirga kerak. O'qitirga kerak. Kiyindirga kerak. O'zing bilasan, shunga ko'ra Taksda yo'q. Shu ish bo'ladi, ona to'xtalib qoldiribizdir deb o'ylayman. 4-qizartimdan jirma bizdir endi mag'ayin. Sharmali qizlar endi sen. Yo'q, bu albatta endi sen. Bilmayman. Qaraylar, bor deb turadi. Albatta bor. Men bit bolalar yaratamsiz bilasan. Shulay, birga yaratamiz bolalarni. So'rovlar bormi? Bor. Bunda menga qog'ilishlar. So'rov ekan. Mana bu pomidorlarni. Yo'q, men pomidorlar, shulpa sen bilasizmi? Sen bitingni bilasan men. Men yaratam. Biz yaratamiz yema pomidorlar. Shulpani. Tak. Siz bular bilan gil shulay motorg'ina yashaysizmi? Instagramda kibik. Singi tapqir yeyishin tolashdingiz degan. Yana aytali. Aytarimini aytdim. Namda qaradi. Namda qara. Ayt.
шулай идеальный пар булып күренәбез микән соң? Bilmiyorum ince şomap durayım. Әлбәттә талашабыз инде. Eyde. Тормыш бит бу. Конечно. Сугышуын сугышмыйбыз, конечно, но Ona hatta bar gitken yok. талашабыз. Чөнки Talaşı tuğulayım da oldu. миндә усал Булат та кызып китергә ярата. Шуңа күрә төрле чакта талашабыз әле бүген. Сөйләшмә. Иртән генә иткәрәсе булдык. Сөйләшмә. Белеп торсын. Сөйләшмә артага. Тапшырып үткәч булса, онга кара. Сөйләсәме? Күрәм. Сөйләшәсе булыр. Була инде ул дуслар. Була аның хатлыгына. Иң мөһим нәрсәле зурга җибәрмәскә. Менә шул. Шамак исем белергә. Шамак исемләргә. Ну, булай для профилактики кирәк ул бераз гына. Тоз борыш сибеп торырга. Шери борышлары, не? Салма. Юк. Я, Башташып күрсен. хамында инде тагын бер сорау килгән. Эшем биттеме әле? Мин беләсеңме, син тавык шулпасы бирсәң, Тайы. моның үстенә заливать итәрем, һәм анда бөтен нәрсәне тутырыр идем дә. Һәм әзер. Бары Тагын синең лимон ишең генә дип салып без бүген әзрәк. тавык шулпасы әзерләп куйдык. Менә ул. Монда бер тавык пешкән иде. Әйдә. Безнең ишек алдына җигереп җиргән. Күпме син әйтәме күпме кирәк? Салып бетерик инде. Тәмле булсын. Тәмле булсын, күп булсын. Көндә япон, Күренә кал. Булды. көндә япон ашлары ашап утырмыйбыз без монда беләсең безнең эш. Авыр Моның икәнен. шулпасының тузын да карап тикшереп карыйк. Тикшерәбез аннан соң. Реклама Аннан итеп соң? тикшерәбез әле. Әйдә без анда лимонның соғында. Ошо сыпып салып җибәргән. Бер элен сер беләсең Бит икән. инде япон ашы булгачтан бит инде острый булырга тиеш. Острый башы. Лимонның гына атманды, яме. Әшкелтем бераз үзе. Әшкелтем дигән. Сездә шулай дип сөйләшәләрме? Әшкелтем дип. Ашы дип сөйләшәләр. Ашы дигән бездә менә әшкелтем диләр бераз. Ашап җибәр. Тагын бер сорау менә. Булат озаграк өйдә булмаса, сагынасың. Әйтәле. Бер көн күрми торсам да сагынам син. Шулаймы? Чөнки талашыр кеше юк. Рәхмәт. Дип уйлый күрмә. Рәхмәт ярар. Хамда там маса турында бик зак сөйләргә туры килдер мөгаен. Мен калса. Сорауын биргәнче, әйдә без газ плитәсен күбрәк ачыйк та, нәтиҗәгә креветкалар, мидияларны салып Күпләр җибәрик. туган алар бит инде пешеп чыгар алдыннан гына. Аны зак пешерәсеңме, юкмы? Белмим бит мин. Гүмбә Әйдә бер бу гүмбәне 10 минут пешереп алыйк та инде. Ана, Бик тиз пешерелә торган рецепт дип Яшәм беләм. бу гүмбәне шикелеш ташлар. Шампиньон. Әйе, шампиньон. Нәрсә ул шампиньон? Сен булгатма торсын шул. Ярар. Нервы җитә башладым. Син креветкаларны салып җибәр, аннан соң булгатып алырсың. Так. Салыйкмы хәзер ул? Салып җибәрик. Суын. Әҗәл. Кайнап чыга бит инде ул. Тәмле булсын инде мин бит. Тәмле. Таба тоз килә. Шулай дип уйлыйсыңмы, утармын дип? Молодец. Ярар, кандай дип Таблату сәсенә. менә бирерсез. Карарбыз инде менә. Һәм тагын бер сорау килгән монда менә. Ябыгу марафоны башлагансыз икән. Шул хакта сөйләгез әле дигән. Һәм шул марафондагылар белән бергә диетада утырасызмы? Үзегездә дип сораганнар. Ләйсән Гимаева, мин киткәч андый мондай дигән ипиләрне тутырмыйсызмы? Мин күргәндә. Юк. Мин күргәндә Ипи тутырган ашаган мәлләр. Кем беләсең? Дөресен әйткәндә, Instagramга бит инде бик күп сораулар килде. Минем 3нче баланы тапкач бит инде. 3нче баланы гына түгел, һәрберсе белән мин үзем беләсең 20 килограмм үземә җыйдым. 20 артадыр иде. 300-ен бергә кушсаң инде 60 килограмм була. Менә Тамыр шул хатын дигән сүз. Менә шул сораулар күп килгәч, ничек ябыктыңыз, ярдәм итегез әле дип язалар миңа хатын-кызлар инде. Шуңа күрә мин үземнең марафонымны ачып җибәрергә уйладым. Монда без бары тик дөрес тукланып, һәм инде өйдәге инвентарьлар белән, фитнес белән шөгыльләнеп ябыгабыз. Һәм инде беренче результатлар да бар. Нәрсә бер-ике көндә результат булдымы инде? Бер көндә түгел, бу инде безнең Бер атнада. бер атна бара, бер атнада әлбәттә. 5 килога ябыклар. Менә дөрес тукланып кына. Монда алар үзләрен шикли димәк, ризыктан нәрсә? Иң мөһиме, диетада иң мөһиме нәрсә? Үзебезне шиклибез камыр ризыкларыннан.
Менә бу тәмле оннар кушылып пешерелгән ризыклардан Шиклибез. баштардык. Әйе. Бары тик ярмалар, ит, балык һәм җиләк-җимешләр ашап кына торабыз. Яшелчәләр дә бардыр инде. Яшелчәләр әлбәттә бар. Җиләк-җимеш тә бармы? Җиләк-җимеш тә бар. Бөтен серләрен дә ачып бетермим. Чөнки бит инде Я мин именно әгәр теләүчеләр булса, миңа үземә языгыз, мин сезне үземнең марафоныма кушармын. Дикрит түгел, нәрсә? Дирикетка язылы. Дирик. Ләйсән Гимаева Инстаграмда дирикетына. Яхшы. Уңышлар сезгә. Рәхмәт. Менә миңа кирәкме ул диета бераз гына? Сиңа кирәк. А? Сиңа кирәк. Син гомумән дөрес ашамыйсың. Шуннан. Ябык Нәрсә күренсәң. дисә ашамыйм мин. Туктап. Кичтән ипи ашыйсың. Колбасалар ашыйсың Мәнҗи- качакта. Менә җәмәгать, ничек талашмыйсың дип хатын менә. Колбаса ашый, ипи ашый дип мине сата бөтен Татарстанга. Тагын нәрсә дөрес ашамыйм мин? Булган үзеңә генә әйтермен. Всё, синең диетаң отырам. Менә. Син белеп бит инде миңа дөрес аш пешертәсең бүген. Мин түгел менә. Бирок таңына торган, яшелчәләрдән торган. Марина, менә шунда мин мондый Рәхмәт, ашарга бу риза рецепт- дисә. Бу рецептны без ПП менюсына кертәчәк булабыз. Кертәбезме? Кертәбез. Без әгәр безнең өйнең идәге рецептлар кирәк, җиктә булса тыкмаштан, макароннардан башлап тора туры киләчәк. Нишисең? Ну бәрәңгегез булса, бәрәңге салып җибәрәм. Бәрәңге бит попашный түгел. Диета. Син ашатырга кирәк. Син минем хатынга һәм мөмкинлек исән бу япон машиналы бәрәңгедән тыкмаштан салырга мөмкин. Ярар, тыкмаш дигәннән, әгәр дә андый мондый качнапта тыкмаш салырга ниятләсәң, мине туендырыр өчен менә бу онны киңәшләрем сиңа, бу югары сортлы Государев амбар оны. Һәм беләсеңме, җитештерәм әлегә онны Казанская мельница оешмасы һәм тагын бер кызыклы факт. Менә Татарстандагы бөтен дибетикның 80% икмәк эшләнмәләре бөтен сирә менә Казанская мельница оешмасында җитештерелә торган оннан әзерләнә икән. Менә шундый факт, бу Государев амбар аны безнең чыгарылышыбызның спонсоры. Менә шулай. Я, достар, безнең монда инде эш калмады бит инде, шулай беләсең. Безнең инде эш калмады. Моны һәм кайнап чыгарга тиеш тә, безнең һәм кайнап чыгарабыз да. Кайнатып чыгарабыз. Чыгарабыз да монда инде. Сезнең бармы соң яшел үләннәр, Бар, бар. петрушка, кинза, Бар, табабыз. укроп бәлки бардыр. Дигәндә Һәм бар. инде менә монда борыч күрәм, борыч салып җибәрергә ләзим. Теге бурыч ягәнме әллә? Бәлкем бар. Менә булды. Юк. Ярар. Так, Муставы телеканалында тәмле көрәш тапшыру дәвам итә. Бездә кунакта бүген Ләйсән Гимаева, Ләйсән хатын. Без синең белән бит инде 15 ел бергә. Шуңа күрә без бер-беребезне безнең редакторлар фикере буенча бер-беребезнең ярты сүздән аңларга тиеш. Шуңа без янә инде сүзләр әзерләп куйган, мин үзем дә белмим. Хәзер менә бу сүзне бер-беребезгә ачабыз да. Сәмия ачамды. Әйе. Biz аңлатырга тиеш аны сүзләр белән. Ләкин тамырдаш сүзләр ярамый. Мәсәлән, аш сүзе икән анда миңа, аны ашлар дип әйтергә ярамый. Аш сүзе икән, ул ботканым синонимы яисә. Аш дисәң менә монда көтеп сөйләде. Менә бу нәрсә? Яисә токмашлы дигән мөмкин. Син кемдә фикерәсен дип әйтергә. Аңладыңмы? Хәзерме? Тизрәк Син башлыйсың, мин. Беләм башлый. Син башлый, син әйтәләр. Буш булсын дигән. Так, аның белән үлчиләр мәктәп укучылары. Линейка. Молодец, дөрес. Дөрес? Дөрес, ясин хан. Аңлатырга кирәк. О, анда шундый аюлар, тигрлар Урман, яши. зоопарк, цирк, Африка, Леопард, Африка, тагын нәрсә. Анда Австралия, шундый джунгли. Молодец. Ага. Агачлар үсә дип. Агачлар. Инде агачлар үскән. Мине джунглида Маугли анда булган ди. Ну, Мауглиның беләсең. Син дә, мин дә уйнарга өйрәндек ул инструментта. Гитара? Баян инде әлбәттә. Баянда уйный белә, кстати. Белә. Иде. Син яратасың таудан шуырга, но син Шаңга. яныңда тагын кеше бара шундый тактада. Тоқтада, сноуборд. Син көндә инде шәшеңне аның белән. Тарим, тарак. Ай, молодец. Тиз. Вакыт. Нигә монда карыйсың? Ничә аңлатырга белмим. Мунчамы әллә? Элекке заманда яшәгәннәр шундый зур кешеләр, мондай күлмәкләр кигәннәр, мондай париклар кигәннәр. Шуннан. Шул кешеләр кем дип атала?
Boylar. Alpavutlar, Uruşya. Tvaryanlar. Patşa, Patşa sözünün başka türlü varyantı. şimdi patşa, prezident, İlk zamanda yaşayan. ilk zamanda, İyi. feodal, Yok. Ayrıca söz. kıl bilevşi, Mende pariklar ki ben şimdi bidriye aktif. Gentlemanlar mı? Mende işlepeler. Monsieur, hey, Zayos, Karol. Karol, indi Karol etere gerek, şahmatda mana o figura var deb aytsan edi. Buldu. Bir de şunu çıkarmalı. Özüm çektim. Bu tegani, kulda yeza ulgiltigi parlı indi o şunday. Parla. Аны турда жырларда бек көп инде. Күлдә йөзә, шундый бер. Аккош. Әйе. Парлы метеп Парлы үрдәк нәрсә, парлы үрдәк. Парлы үрдәк. Без сыймады бу парлы үрдәк. Безнең җыр бар шундый. Ла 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 ла. Җырлый Җанаша. Әйе, молодец. Жырнымы? Беләсеңме? Юрий Гагарин ишкан кайда? Молодец. Аңлата белүчесе. Ул шундый йомшак. Мендәр, Ул шундый йомшак ак. юрган, кар. Туктады. Нәрсә вакыт Тикмәдең. Апак төстә. Кар инде йомшак. Мендәр, мамык. Әйе, дөрес. Медицинада кулланалар, нашатыркы белән дип инде. Кулланалар, әйе, дөрес. Йөриләр анда, син алгы шусы әйтәсең инде. Нәрсә йөри торган транспорт? Машина. Инде. Мен белән машина бит яшәсәгем, чөнки автомобиль бер кашын әйтә. Машина. Мин. Лейсән. Юк. Мин. Мин. Җырчы. Икенче төрле. Күктә яна. Йолдыз. Ой, карале. Бик тыйнак. Башта җырга шигырь язалар, аннан соң көй язалар, аннан соң ишеләр. Молодец. Елга бер генә үтә, декабрь аенда. Туган көн. Татар җыры. Җырчылар, молодец, җыелган җыр. Татар җыры. Монда миңа 2-3 там сразу эме. Берсен карамыйм. Дәрә, күрмәдем. Алып аттым. Бу шундый ил, анда күбрәк кара кешеләр. Африка? Әйе. Мен бүген әйткән идем инде. Ой. Күрдеңме? Күрмәдем. Ялгыш ачылды шунда. Безнең алып яры аңлатасың. Ул безнең бәләкәй кыз. Ул шундый йомшак. Бала. Булай иттерсәң, кулларың бата. Пупсик. Ha? Аннан тәмләйдерләр дип сөйләләр. Пончик. Бәрәмәш. Он салып нәрсә ясыйлар? Салыпмы? Әйе. Юрок бәреш. Бәрәмәш, уннан әллән сәр ясыйлар. Нәрсә ясыйлар иң беренче? Камыр. Дөрес. Яра. Ну, безнең Бу бәбәй шундый бит ил эме, бу камыр шундый кебек ил. йомшак. Бик ерак анда шыра кирәк, анда океан. Пхукет шунда. Тайланд. Әйе. Вьетнам. Таиланд дөрес. Пхукет шунда, Пхукет. Ул шундый ил. Икенче бөтен дөнья сугышы. Берлин, Германия. Дөрес. Беренче бөтен дөнья сугышында да ул ниткән. Бу беләсеңме? Океанның кечерәге. Диңгез. Молодец. Ну, син ул телдә Инглиз сөйләшергә яратасың. Тантабат ситергә дигән күрә. Кыландырган. Ул менә шундый аппарат, син аның белән бик дус түгел. Компьютер. Менә так үзе. Аман сашалмый. Май айында студентларның, Соңгы укучыларның кыңгырау. Аны кабарталар. шар. Дөрес. Мен аны бик яратам идем. Ярата идем. Шоколад. Юк, Шикәр бар инде. Бал. Тоже он белән ясыйлар. Пончик. Мин яратам, мин пончик яратам. Печенье. Әйе, печенье яратам. Соңгысы. Беләсеңме, бу әйберне бик күп җырчылар
визит курна кулланырга кармак деп айтып берерме? Артында не жазылган? 1 жылга, Визит. 12 айдан. Календарь. Молодец. Мені рахмет. Мені рахмет. Болды? Молодец. Қайсы жеңді? Мені де әлбәттә кимсеңсің монда. Мен де білдім барсында. Ну, әлбәттә мин син белдең миннән яхшы аңлатканга бит. Тиз белдең. Ярар, җиңдек икебез дә, җиңде безнең мәхәббәт. Мәхәббәтле уеныбыз шундый якынлаштыр. Җиңештер сине. Яле сен уен белән аш белән. Аш расписание буенча. Хош пішті. Акыштымы инде бу? Қазір бізден тарелка салабыз да. Менә бу яшел укроп белән бизибез дә. Анда лимон бар, 2 помидор хәтерлисеңме? Хәтерле. 2 помидор, лимон. Шул фото сурәттә кебек эшләргә тор. Син моның ашның исен беләсеңме? Нәрсә? Тәм-тем диләрме? Тәм-тем шунда Тәм-тем. том-ям. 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 Том-ям дигән аш. Я дуслар, шулай итеп дегустация сарвагат килеп җитте һәм үз гомерендә беренче тапкыр япон ашы пешергән Лейсәннең әлеге ашына дегустация сарыга килеп башлап. Кара, иң беренче мин сиңа әйтәм. Тышкы кыяфәте белән нәкъ фотода кебек килеп чыккан. Ну, монда инде мин башта күргән, авырлыгы юк. Ул ибрләре битсен тундырасың да шунда. Бармакларың кумай. Идея шулай ул, идея кил шулай. Тундырасың да. Саласың да ашлысың нәрсәсе бар инде. Хәтәмен калып карыйм әле. Булай тышкы кыяфәте буенча җиңү бирегә була. Хәтәме буенча. Калып карыйм. Мин акып карасам буламы? Тута баштамыйм. Безнең кеше бала бар бит, тута баштамыйм калып карыйм әле. Көт бераз. Икебез дә. О, креветкаң да бар икән. Әлбәттә бар. Күрмәгәнем син. Креветкарым бәләкәй. Ул бәлки зуррак. Рәсемдә бит инде алар зуррак күренә мине. Инде бәлки кичерәк иткәндер. Нормально. Ну, бераз гына приправалар истәсәк булаймы? Әйе. Ну булай, теге уха тәмәке бегеме? Җиңдемме мин? Ашарлык. Безнең нәрсә син гыймә. Тапшырырга була сиңа монда ишендә. Ну, иң тәмлесе монтук чыгасың син. Монда нәрсәдер? Белмим бит өчен тәм нәрсә ням ашаган юк бит бу ашны. Чагыштырып карый алмыйм. Ләкин җиңдерсәң була сине. Җиңдерсәң була сине. Шунда әйтәсеңме? Шунда әйтәм, әйе, җиңдерсәң була. Була. Юк, туктале. Үзең ничек саныйсың? Бу Әйе, менә үзең ничек саныйсың? Бу ашны барыбер мин җиренә җиткереп пешергәнмендер дип уйламыйм. Шуңа күрә без бүләкне бирик барыбер рәсем буенча дөрес итеп японча пешергән Марина ханым. Киселевага. Киселева имәле фамилиясе. Киселева Марина. Ну, Марина ханым, сез миңа бу ризыкның төгәл рецептын зинһар өчен язып җибәрегез, ярый? Директ каям мен Нәкъ Инстаграмда. сезнеңчә пешерәсе килә. Шулай булгач, Бүләк бүләк итәбез сен. Марина, сезгә тапшырыбызның генераль спонсоры булган Күкмар имитация заводы ашык акционер җәмгыятеннән әлегә тоткалы кәч терүлне әләнең капкачы да бар. Менә шундый әйбәт, астында Күкмар дигән логотипы да бар. Безнең спонсорыбызга зур рәхмәт. Шундый бүләкләр өчен. Марина, бу сезнеке ямат концерт. Икенчедән Марина сезгә әле тагын китә бит, әле тагын сезгә чыгарылышы безнең спонсоры булган Государев Амбар. Оныдан югары сортлы 2 кило менә бу сезнеке. Әйткәнемчә, аны Казанская мельница оешмасы җитештерә. Һәм инде республикабызда бик күп икмәк эшләмәләр нәкъ менә шул оннан пешерелә икән. Монсы шулай ук сезнеке. Котлыйбыз. Котлыйбыз Монсы шул. икенче, беренче булды һәм өченчедән Лейсән. Бик зур рәхмәт сезгә вакыт табып килгәнегез өчен. Сезгә иҗатыгызда зурдан зур уңышлар телим. Ирегез Булат белән әле күп концертлар куярга язсын сезгә. Күп матур җырлар иҗат итәргә язсын. Дуэтларыгызда булсын. Булатны да җырлатыгыз бераз үзегез белән. Сезнең белән җырлаганда аның ничава килеп чыга. Ярый, уйлап карарбыз. Сезнең белән җырлаганда. Үзе җырлавына караганда. Вәт үзегезнең җырларыгыз булсын, яме? Балаларыгызны ирегез белән тигезлектә үстерегез. Сәнлектә үстерегез. Сезгә дә иң изге теләкләр, кадерле тамашачылар. Шöyle dostlar, тапшырыбыз бүгенгә тәмам. Һәр барчагызга да зур рәхмәт. Кызыклы рецептларыгызны юллагыз. TMTV онлайн Instagramda директ яза аласыз. Яисә инде хәзерге вакытта экраннарда күрсәтелгән телефонга
kızıklı retseptler, ağır retseptlerini yollayınız. Hem sizin de mana shunday tabalar kastrüller atı mümkünlüğü bulaşaq. Bugün esa bulaşabız. Temli yaşık, temli aşık, temli kreşini hayratmasayın. Kat Mustafa Telekom'da kuzatı barek. Sağ olunuz. Пока-пока.